Сәлеметсез, эфирдән алыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Көкөрөзнең уңышы 180-220 центнер арасында бара. Ознакай районында урып җыю эшләре тәмамлана. Ürünlenip, zurlanıp, tamam kırıp bir de java. Kün boyu salan sürüp kaytıp gidem. Арткунакхана проекты әлмәтләрне сөендерә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Калабыз мөселманнары Мәүлид бәйрәмен үткәрде. Ознакай районы кырларында соңгы урып җыю эшләре төгәлләнеп килә. Бу көннәрдә хуҗалыкларда кукуруз урып, силос салалар. Толырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Ознакай авыл хуҗалыгы кышка ныклы әзерлек белән керә. Күзнең уртасы җитсә дә, әле басуларда эш кайный. Механизаторлар азык әзерләүнең соңгы этабына кереп кукуруз уралар. 2 еллык запас әзерләдек. Әле инде үзегез күреп торасыз, базлар толды, хәзер курганнарга салабыз. Кукурузның уңышы 180-220 центнер арасында бара. Район буенча 153 тонна süt савыз, узган елга караганда 16 тоннага артыграк. Инде исән-сау булган терлекләрне хәзер әзерләгән азыклар белән ашатып, продукция алып, хуҗалыкларның инде финанс хәлләрен яхшыртырга дип өметләнәбез. Ознакай районында уңыш быел мулдан. Терлекләргә азык әзерләүдә оешкан төстә бара. 140 мең тонна сенаж салынып, 25 мең тонна силос салынган, 25 мең тонна печән әзерләнгән. В этом году урожай ничего, благоприятствует, до сих пор убираем. Агрария хезмәткәрләре арасында нефтче һөнәрен ташлап, авыл хуҗалыгына килүчеләр дә бар. Һәм алар моңа һич кенә дә үкенмиләр. Авыл хуҗалыгында бик рәхәт, түләүләр дә шуй. Һәрбер кешегә шул карашлар әйбәт. Көннәр булса, менә Алла бирсә, бетерегән шу кукурузларны. Алда әйтелгәнчә, Ознакай авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре терлек азыгын мулдан әзерләде. Димәк, алар кышкы чорга ышанып керәләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакытта, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 7 октябрьдән 8-нә каршы төнне Пәйгамбәрбез Мөхәммәднең туган көнен Мәүлид бәйрәмен билгеләп узалар. Ислам дөньясында зур тантана көнен Әлмәт шәһәренең Зиннур мәчетендә зурлап үткәрделәр. Аның турында тулырак алдагы сюжетта. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мәчетнең имамы Мулланур хәзрәт Мустафин сүзләренчә, 2001 елны Зиннур мәчете ишекләрен ачкан көннәрнән биредә Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне билгеләп үтелә. Шулай ук өлкәннәр белән дә, яшьләр белән дә зур эш алып барыла. Мәчет каршындагы мәдрәсә эшли. Ислам нигезләрен өйрәнергә теләүчеләр өчен атнага 5 көн курслар үткәрелә. Рамазан аенда сөйләшү кичләре һәм мәчетләргә йөрүчеләр өчен традицион бәйрәмнәр үткәрү уңаеннан мәчет каршында мәдрәсәгә ашхана җиһазландырылган. Мәдрәсә укытучылары арасында әлеге уку йортның ачылган көннән башлап эшләүчеләр дә, чагыштырмача яңа кадрлар да бар. Тәскирә абыстай 20 елдан артык укыта. Укыту процессын яратып башкарам, шуңа ташлыйсым да килми, укытырга тырышам ди ул. Минем инде укып чыккан шәкерләрем саны юктыр. Саны юктыр, менә санап битермәй, санапта барганым юк билгеле. Аллаһу Тәгалә инде һәрбер кешегә Аллаһ иманына бәндәләр булып, Аллаһ рәхмәтендә булсын. Менә хәзер сагынып киләләр әле сыңгылтында. Мин шул вакытта укыган тагын укыйм әле дип. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көненә багышланган чара мәчетнең имам хатибы Мулланур хәзрәт Мустафинның изге Коръән сүрәләрен укуыннан башланды. Аның ярдәмчесе Азат хәзрәт Хамид пәйгамбәребезнең тормыш тарихын искә төшерде. Мәчеткә җыелучыларны имам мөхтәсиб Исмаил хәзрәт Сингатуллин исеменнән аның имамнар белән эшләү буенча урынбасары Мәсгуд хәзрәт Сабиров котлады. Ул буыннан буынга тапшырыла торган традицияләрне үтәүнең мөһимлеген билгеләп үтте. Мәчетнең укучылары һәм килгән кунаклары Коръән сүрәләрен укып, Мөхәммәд пәйгамбәргә багышланган шигырьләр һәм мөнәҗәтләр башкардылар. Илебез имин булсын, тыныч булсын я Рабби, сугыш афәтләре булмасын, ачлык афәтләре булмасын дигән дугаларны юллап калабыз. Чөнки илебезнең шигендә безнең газиз балаларыбыз сугышалар һәм алар инде исән-имин киткәннәре әйләнеп гаиләләренә кайтсыннар. Инде Аллаһ Тәгалә юлында вафат булганнары шәһид булып китсеннәр я Рабби, Аллаһ Тәгалә. Biz дугаларыбызны юллыйбыз инде исән кайтуларын сорыйбыз әлбәттә. Шара аш өстәле артында тәмамланды. Оля Байрамалова, Инжи Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакай шәһәрнең Ак мәчетендә мөгаллимнәр, остаз һәм остабикәләр, имамнар катнашында семинар узды. Әлеге чара мәчетләрдә яңа уку елын башлап җибәрүгә багышланды. Иман йортында узган очрашу хакында тулырак алдагы материалда. Дини гыйлем тарату иң саваплы гамәлләрнең берседер. Очрашуда районның барлык мәчетләрендә дини хезмәт башкаручы мөгаллимнәр, укытучылар, имамнар җыйналды. Катнашучыларны район мөхтәсибе Азат Талибуллин сәламләп, алдагы уку елының уңышлы булуын, илебезгә иминлек теләде. Сезне чын ихлас күңелебездән инде тәбрикләп китәбез шушы яңа уку елы башлану мәчетләребездә. Инде Аллага шөкер, менә исән имин шушы бәхеткә дә ирештек бу елны да. Менә көзләр башланды, инде исән имин еллар булсын. Район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин мәчетләрдә алып барыла торган изге эшләр өчен рәхмәт әйтеп, җылы теләкләрен ирештерде. Шәкертләребез артып торсын, сезнең хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Безнең шәкертләребезгә, кардәшләребезгә гыйлем биреп, үзебезнең авылларыбызда матур иттереп, ярдәм итеп, халыкка ярдәм итеп, авыл җирлеге башкаларына ярдәм итеп, матур иттереп хезмәтне башкарасыз. Киләчәктә дә шушы шәкертләребез белән, үзебезнең дин кардәшләребез белән мәчетләребез тулып торсын, барысында исәнлек булсын, саулык булсын, сәламәтлек булсын. Очрашу барышында Татарның бөек галиме, якташыбыз Таҗетдин Ялчыгуның Олы җанның олы мирасы исемле китабы да тәкъдир ителде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2010 елның декабрендә калабызның картиналар галереясында музыка көллияте романслар кичәсе уздыра. Шул концерттан арт кунакханә проекты эшләп китә һәм инде 12 ел әлмәтлеләрне сөендерә. Һәр очрашу тулы концерт һәм үзенең айрым исемен йөртә. Чираттагысы октябрь башындагы бәйрәмнәргә багышланды. Арт-гостиная проекты музыка көллияте студентлары һәм музыка мәктәпләре укучылары өчен әзерләнү мәйданчыгы буларак уйланыла. Вакыт узу белән мөстәкыйль һәм эчтәлекле очрашуга әверелә. Сегодня у нас тема «Осенняя акварель». Мы посвящаем наш концерт. Бүгенге тема көзге төсләр. Безнең белем бирүчеләрне котлыйбыз. Концертны узган укытучылар көненә багышлыйбыз. Өлкәннәр декадасына багышлап, залыбыздагы 3нче яшь вәкилләрен хөрмәтлибез. Из приглашенных сегодня очень много мужчин и женщин вот нашего третьего возраста. Кем нинди музыка яратуына карамастан, һәркемне сөендерүдәй музыка яңгырады. Программада классиклар, рус композиторлар, вокалчылар, баянчылар, фортепиано, төрле телдә сәнгатьле сөйләүчеләр чыгыш ясады. Эреләнеп, зурланып, тама кырып бирде җавап. Көн буе сабан сөреп кайтып киләм. Азалия Шутунова музыка көллиятендә вокал сәнгатенә укый. 4нче курс студенты арт кунакханәдә 3нче тапкыр чыгыш ясый. На самом деле это большая возможность студентам. Чыннан да бу музыка көллияте студентлары өчен үзеңне күрсәтергә зур мөмкинлек. Тамашачыга үзеңне күрсәтәсең, хис кичерешләр, алкышлар тоясың. Бу безнең өчен зур тәҗрибә. Себе все эти эмоции, овации это большой опыт для нас. Ноябрьдә арт кунакханә тамашачыларын гүзәл һәм традицион романслар кичәсе көтә. Спорт яңалыкларына кичә Ханты-Мансийскиның бу спорт сараенда Әлмәтнең Спутник хоккей командасы Мамонты Югры белән очрашуда җиңде. Яшьләр командасы арасындагы икенче очрашу боз хуҗаларының активлыгыннан башлана. Икенче периодта югралыларның тырышлыгына карамастан, капкачы Михаил Никитин тырышлыгы белән нәтиҗә бирми. Әлмәт хоккейчылары 3нче периодның башында яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. 2 кергән алканың аралыгы нибары 4 минут була. Безнең хоккейчылар боз хуҗаларына 3нче алканы кертә һәм 1-3 исәбен финал сиренасына кадәр саклый. Бер көн алдан җиңелү өчен Әлмәт хоккейчылары реванш ясап өйгә кайта. Калабызның яшьләр хоккей командасы киләсе атнада Казанның Ирбисына каршы уйнаячак. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Оля Берамалова, сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.